Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Тәкъдиргә иман тапшыруын дәвам итәбез һәм бүген без сезнең белән бик кызыклы бер теманы карап үтәрбез. Без тормыш иптәшен үзебез сайлыйбызмы, әллә инде бу безгә язмыш белән алдан билгеләнгәнме? Тәкъдир ике төргә бүленә. Безнең ихтиярга бәйле булмаган һәм әлбәттә инде үзебезгә бәйле булган тәкъдир. Беренче төргә килгәндә, монда безнең яктан бер нинди дә тәэсир юк. Ягъни бу төр тәкъдир безнең ихтиярдан башка бөтенләй читтә башкарыла. Мәсәлән, йөрәгебезнең тибүе. Организмда булган процесслар, туган урыныбыз, әти-әниләребез, тышкы кыяфәтләребез һәм сәләтләребез булар бөтенесе дә бездән тормый торган тәкъдир. Бу сорауларның берсендә дә карар кабул итә алмыйбыз. Шуңа күрә без моның өчен җаваплы да түгел. Тәкъдирнең тагын бер өлеше безнең ихтиярга бәйле. Ләкин шуны истә тотырга кирәк. Нинди генә карар кабул итсәк тә, нәрсә генә эшләсәк тә, Аллаһ Тәгалә буларның барысын да алдан белә һәм тәкъдиргә яза. Тормыш иптәшен эзләүгә килгәндә, түбәндәгеләрне әйтергә мөмкин. Үзебез өчен кирәкле критерийларны билгеләп, билгеле бер кеше төрен эзлибез. Аллаһ Тәгалә безгә ошаган сыйфатлары булган берничә кешене каршыбызга чыгара. Ә без бу берничә кешедән үз ихтиярыбыз белән берсен сайлыйбыз. Әлбәттә, шиксез белемгә ия булган Аллаһ Тәгалә баштан ук безнең тормыш иптәшебез кем булачагын белә. Тормыш иптәшебезне сайлау өлешчә ихтияр һәм кеше җаваплылыгы чикләрен күрсәтә. Ләкин шуны онытмаска кирәк. Үз ихтиярыбыз белән башкарган гамәлләр шулай ук бар. Мәсәлән, нәрсә ашарга, нәрсә эчәргә, сөйләшергә һәм кая барырга үзебез карар кылабыз. Кешегә хас өлешчә ихтияр кечкенә нәрсә кебек тоела. Ләкин ул галәмдәге күп кенә зур вакыйгаларның сәбәбе була. Кеше организмда булган процесслар, галәмдәге процесслар кебек кеше ихтиярына бәйле түгел. Ләкин кеше кая барачагы аның ихтиярыннан тора. Шуңа күрә моның өчен бүләк яки җәзасы да кешенең үзеннән тора. Кайбер кеше тәкъдиргә сылтап аклана. Минем гаебем нәрсәдә? Ягъни ул үзенең ихтиярының барлыгын кире кагырга тырыша. Әгәр дә кеше җилдә тузан кеби булса, берәр нинди сайлау хукукыннан мәхрүм ителсә һәм үзенең гамәлләре өчен җавап тотмаса, җәзаның мәгънәсе нәрсәдә? Алдагы серияларда әйткәнебезчә, әгәр кеше үз ихтиярына ия булмаса, ни өчен аңа нәрсәдер укырга, эшләргә, яхшырак тормышка омтылырга һәм башкалар. Әгәр мондый мантыйкка иярсәк, ягъни булай да язмыш билгеләнгән икән, алайса нигә хезмәт хакын көтәргә, гомумән эшкә йөрергә? Үзебезнең темага кайтабыз. Без үзебезгә билгеләнгән кешеләр белән генә гаилә кора алабызмы? Язмыш ул Аллаһ Тәгаләдән тәкъдир дип әйттек. Аның ихтиярыннан башка ике йөрәк бергә була алмый, һич шиксез. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең белеме барлык өлкәләргә һәм заманнарга тарала. Аллаһ Тәгалә белмичә, Аллаһ Тәгаләнең Ләүхул Мәхфузында язылмыйча, агачтан яфрак та төшми. Шуңа күрә әлбәттә инде никах ул язмыш. Бүгенгә менә шулар. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.